Тапшырыбызның чираттагы кытлау хаты зур Черклей авылына аша. 23 сентябрь көнне үзенең 65 яшьлек матур юбилеен хөрмәтле милләттәшебез Наҗия Муталлиб кызы Сөлейманова каршылаган. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан аны кызлары Мәрьям, Әминә, кияүләре Муса, Мансур, оныклары Али, Шамил, Амир һәм Амилә кытлап, безнең тапшыру аркылы иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез 1955 елның 23 сентябрендә бу якты дөньяга аваз сала. 1976 елны үзенең гомерлек юлдашын, безнең сөекле әткәебез Сулейманов Әббас Айса улы белән гаилә корып җибәрәләр. 39 ел бергә гомер кичереп, татулыкта алар ике татлы кызлары, безне, Мәрьям һәм Аминаны тәрбияләп үстерделәр. Кызганычка каршы, әткәебез бик иртә бу дөньяны ташлап китеп, әниебезгә ялгыз канат кагырга туры килә. Ләкин рух ныклыгы, сабырлыгы әнкәебезнең таң калдыра. Ул бу тормышта бушка яшәмәвен аңлый. Бар мәхәббәтен, сөюен безгә биреп, бала оныкларына сөенеп, матур гомер кичерә. Газиз кешебез гомере буе безгә бар яктан да үрнәк булды. Дин юлында да ул Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәп, тыйганнардан тыелып яши. Аллаһка шөкер, аңа 3 тапкыр хаҗ кылырга да насыйп булган. Бу изге гамәлләре өчен әҗер-саваплар насыйп кылсын иде аңа Раббым. Әнкәй, кытлау хатыбызның башында сиңа бу дөньяда иң олы зат, гомер бүләк иткәнең өчен рәхмәт әйтәсебез килә. Без бәхетле балачак күрдек. Өз башыбыз тулы, табыныбыздан ризык өзелмәде. Ни сораганнарыбызны, ни теләгәннәребезне әткәй белән үтәргә тырыштыгыз. Барыбыз да без үз урыныбызны бу тормышта сезнең ярдәмегез белән таба алдык. Бу бәйрәмне үзеңнеке генә дип торма. Бу бәйрәм безнеке дә. Син бар чакта туган өебезнең уты сүнмәс. Сиңа кунакка килергә мөмкинлегебез булыр. Бу Раббым озак шулай булсын иде. Тәгәри күземнән яшьләр, кайгылардан түгел ул. Әнкәемнең юбилее, яшьләрем сәбәбе шул. Өйрәттең дә бар нәрсәгә, бирдең киңәшең һәр чак. Искә төшә әнкәй назы, гөрләп үскән балачак. Күзләреңдә синең яшьләр һаман. Бу шатлык яшьләре түгелме? Әйдә инде шатлыкка күмиек бүгенге бәйрәмең көнендә. Синдәй гүзәл әниләр бик сирәк туалардыр безнең дөньяга. Өләшәсең бар йөрәк җылыңны, бала, онык, һәрбер туганга. Югалтулар кичерүе сындырмасын, шатлыклар җитәрлек булсыннар. Бүген шаугыр килеп өебезгә, бар туган, дусларың тулсыннар. Рәхмәтләр әйтсәк тә аз булыр, син лайык иң матур сүзләргә. Мең яшә әнкәем, бары шатлык белән, өләшеп, тик бәхет безләргә. Хөрмәтле Наҗия Муталлибовна, балаларыгыз юллаган матур теләкләрне сезгә чәчми-түкми җиткердек. Җырны да сәлам итеп юллыйбыз. Ул сезгә ошар дип өметләнеп калабыз. Сау йөрер дисең, уйымда да күңелдә дә яши бит синең исем. Туган көнең белән әни, кадерлем бердән бере.
çol şeşlerini. Min dilim senin her vakit yılmayıp yaşayan yine. Doğan günün bileneni kadirlim birden beri. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Böyle giderge dip suzam matur şeşek beyleme.